Хәерле көн, Вәкил агай. Ne halde Lüze Halov? Keyifler nesek? Кәйфтәрем бик яхшы. Тиздән отпуск бар, уйдарым шул хакта. Елы яки көндәрдә диңгез буенда, урман кырда үткәрергә ине. Бик яхшы. Батырга ла ял кирәк диләр. Ләкин бит борын безнең яй айдары ул эш айдары булган. Елдың бер көне, яйдың бер көне елды туйдыра дип буштан-бушка гына әйтмәгәннәр. Һәрбер айдың үзенең шөгыле булган. Шуңа шундай исемләр дә биргәннәр. Май, ай, урак ай һәм башкалар. Ә бүгенге яй айдары ниһә отпуск айдары дип кенә атарга ла булыр ине. Шулай да ул Вәкил агай, яй көндәрендә күрәһе килә бит әле. Уныһыла шулай булһын. Без ялан батырдарына уңышлы, һөдүмтәле эш теләйек, ял итүселәргә уңышлы сәяхәттәр, мавыктыргыз көндәр теләйек. Хәерле сәгатьтә милләттәшләр, эфирда башкорттар. Эш эшләгән интекмәс, эшләмәгән көн күрмәс ди халык мәкале. Ватандашлар был көндә ниндәй уңышлар менән каршылай икән? Әйдә караек. Сит якта яшәһәләр дә милләттәшләр күңелдәре менән туган яктарда, туган телде, тарихты кадерләп һаклайдар. Эстонияла Рәсәй илчелеге вәкиле һәм Агыйдел Таллин башкорт мәдәни оешмаһы әгъзалары Палдыски калаһында башкорт милли батыры Салават Юлаев һәйкәленә сәскә һалды. Палдыски калаһында башкорт халкының милли батырына һәйкәл бюст 1989 елда Салават Юлаев скверында барлыкка килә. Уның авторы РСФСРның атказанган рәссамы Тамара Нечаева. Архангельск өлкәһендә беренче гармониялы Рәсәй төбәгара милли мәдәнияттәр фестивале узды. Мирас җыр һәм бию ансамбле фестивальдең төп кунагына әверелде. Оештыручылар коллективты Бөтә дөнья фольклориадаһы илсеһе дип атаны. Ансамбльдең курай һәм кылкумыр кебек традицион уен коралларында уйнавын халык югары баһалана. Казан калаһында үткән Наурыз 15нче халыкара театр фестивалендә Казакстан, Азербайҗан, Таҗикстан, Үзбәкстан, Төркмәнстан, Кыргызстан һәм Рәсәйнең милли республикаларыннан 23 театр йыелды. Сарала Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры һәм Сибай концерт театр берекмәһенең Сулпан балалар театры уңышлы сыгыш яһап тамашасы һөюен яуланы. Вәкил агай, һез дә Һабантуй байрамын яратаһығыҙмы ул? Бала саҡтан көтөп алған байрамым минең. Әлбиттә, ул байрамдарҙы көтөп ала инек, ләкин бүгенге Һабантуйҙар минең бәләкәй саҡтағы Һабантуйҙарҙан ныҡ айырыла шул. Ул ваҡыттағы Һабантуйҙарҙа халыҡ үҙе ҡатнаша, күп нәмәләрҙә үҙе ойоштора ине, ә бөгөн иһә күберәк шау-шыу. Эйе, Вәкил агай, был хаҡта интернетта бик күп яҙалар. Бына ыҡ буйы башҡорттары әйтеүенсә, уларҙың Һабантуй иһә халыҡсан, боронғо йолаларға бай, моңло, йырлы булған икән. Бик яҡшы. Әйҙә ҡарайыҡ. Ҡарап торһағыҙ, элекке әйберләрҙең ниндәй сифаты ныҡ булған, уңмайлар алар. Тирмә эсенә йыйылған сағыу балаҫтарҙы, боронғо матур кейемдәрҙе күреп, был әйберҙәр күргәҙмә өсөн махсус тектерелгән тип уйларға мөмкин. Әммә туймазыла үткән Һабантуйға килтерелгән һәр ҡул эше тарихи мираҫ. Дуҫлыҡ ауылы мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре ата-бабаларҙан һаҡланып ҡалған шәхси әйберҙәрҙе йыйып, милли музей ойошторған. Ауыл буйлап йыйдык. Һәр бер йортҡа кереп, үҙҙәренең өләсәләренән, ата-бабаларына ҡалған әйберләр булар. Һәм менә беҙ әле менә бу яҡта эленеп тора, туй күлдәге тип атала, ул күлдәккә 100 йылға яҡын менә үҙенең ҡәртсеһенән ҡалған әйбер ул. Шаршауларда бөтәһе лә беҙҙең үҙ ҡуллары менән эшләнгән элекке әйберләр, боронғо әйберләр. Һәм менә ошоларҙы йыйған ваҡытта хәҙер ҡыҙғанысҡа ҡаршы алар бик бөтөп барған әйберләре. Туймазы ҡалаһында үткән Һабантуйҙа урындағы халыҡтың ял сәғәттәрен күтәренке кәйефтә үткәреү өсөн төрлө майҙансыҡтар ойошторолдо. Ғәҙәттәгесә байрам ауыл хужалығы алдынғыларын бүләкләүҙән башланды. Бай программалы концерт йырҙары кискә тиклем тынманы. Кескәйҙәр өсөн уйын зонаһы шау-гөр килде. Көрәш майҙанында егеттәр көс һынашты. Тренироваться итергә теләүче балашагалар күп киләләр. Родительләр алып киләләр. 10 йәшлек балаларны даже 9 йәшлекләрендә алып киләләр. Шуңа күрә көрәш югалмас дип уйлыйм инде мин. Күтәрелеп барып безнең Туймаз районында. Ул районда, городта, шәһәрдә генә түгел, авылларда да тренироваться итәләр. Бар спортивный секциялар по көрәш буенча.
Бына иң кызу ярыш Һабантуй сиктәрендә оештырылган бәйге майданында барды. Ата-бабалардан хакланып калган уендар заман яшьтәрен сәмләндереп тагыла дәрт өстәне. Милли уеннарда тергезүгә юнәлтелгән бәйге узган атнала Яңавыл районы Һабантуенда оештырылды. Яшьтәр арасында зур кызыксыны уяткан уен эстафета буларак Туймазы районы Каңлы һәм Елан ыруы вәкилләренә тапшырылды. Бәйге сиктәрендә сукмар ыргыту, аркан тартышу һәм башка сәмле ярыштар узгарылды. Яңалыктарды монда шулай индердек. Мәсәлән, тарт эт уены, ул инглизчә пул уш була бит инде. Ул безнең өчен яңалык. Әлбәттә, кешеләр бик әүдем катнашалар. Ошо уеннарыбызды, башкорт уеннарны, бәйгене профессиональ кимәлгә күтәрү һәм артабан ел һайын ошо Һабантуйларда, әллә Һабантуйлардан тыш шулай ошо уеннарны үткәрергә дип ышанабыз. Милли йолаларга яңы һулыш өрү Һабантуйга тагыла ямь өстәп байрам программаһының йөкмәткеһен киңәйтә. Һабантуйга бәйге милли стилендәге ярыштарны индерү артабанда дәвам итер дип күзаллана. Төньяк көнбайыш ыруларына 15 башкорт ыруы керә. Туймазы районында яшәйләр 7 ыруның вәкилләре. Алар яшәйләр күпчелеге Елан ыруы җирендә. Һәм без бу ярышларны әзерләгәндә шундый юлга килдек. Елан белән канлы ыруларын күрсәтергә, чөнки элекке асаба җирләр шушы Канлы белән Елан ыруының асаба җирләрендә шушы Туймазы районы тора. Һабантуйдар элек-электән матур йолага әверелгән яйдың иң матур байрамдарының береһе. Урындагы халык Һабантуйда аралашудан рухи көч туплап, ыңгай тәэсираттар белән таралыша. Достар, безнең флешмобта үземрәк катнашыгыз. Видеоларны социаль селтәргә Башкирым быть модно, Башкир лайф, тамырың кайдан дигән хэштегтар менән халыгыз. Мин Назгөл Атусова, Салават районы кызы. Күз гайрәт түдемлек бир Аллам. Башкортмын тип күкрәгемде кагам. Без башкорттар. Вәкил агай, еш ишетеп тә мәгънәһен аңлап белмәгәс бер көндә Яндекста асаба дип язып, уның нимә икән аңлап алдым әле. Шуннан Башкортларның үз yerенә хукугын аңлаткан төшенсә ул. Ул хукук тәүге тапкыр 1664 елда бирелгән икән. Һай, афарин Элиза халау. Бөтә яшьләрдә һинең кебек тарихты белергә ынтылып торга ине. Ул вакытта безнең халкыбыз да югалмаясак. Ер башкорт өчен бик кадерле булган. Булган гына түгел, ул әле лә шулай. Халкыбыз күп тапкырдар ер өчен дауга, яуга күтәрелгән. Шуларның береһе 1773-75 еллардагы ихтилал. Ошо хакта бүген студия кунагы менән һөйләшербез. Каршы алайык. Мирас Хәмзә улы Иделбаев, галим, язучы, филология фәннәре докторы, профессор. Рәсәй Табигый фәннәр академиясының мөхбир агзаһы, Рәсәй Федерациясының почетлы югары һөнәри белем бирү һәм Башкортстан Республикаһының атказанган халык мәгарифе хезмәткәре, Салават Юлаев ордены кавалеры. Башкорт әдәбияты буенча 500дән ашу фәнни хезмәт, уку-методик кулланма һәм дәреслектәр авторы. Шулардан 100дән ашуы башкорт халкының милли батыры Салават Юлаевтың тормыш юлы һәм ижадына бәйле язылган. Мирас Хәмзә улы Салават Юлаев энциклопедияһын төзүчеләрдән бере. Мирас Хәмзә улы. Бuna тарихка крестьяндар хугышы дип ингән 1773 елда үзен Петр III батша дип таныткан Емельян Пугачев башлап ебәрһәләр. Бұл ихтилалды башкорттар үзләренең ирке, йөре өчен хугыш дип атагандар. Һез шуга ничек карайсыз? Бuna 3 томлык китап бар. Пугачев турасындагы 20 буаттың 70 елларында сыккан китап. Үсүһендә 3 автор бергәләп яза. Лимонов, Мавродин, Паниях. Шуларның арасында Паниях әйтә: "Монда кемдер генә катнашмаһын, бөтен әһмияте менән түгел инде, шундай роле менән иң зур урында алып тора башкортлар."
Шулай булгас, башкортларның тарихта ошондай урынды алуы бер дә гаҗәп түгел. Шулай булгас, бұл крестьяндар хугышы дип атарга кирәк бәйдер инде. Юк, заманында нисек кенә атаманлар. Ни өчен крестьяндар дип әйтелә, шуны белергә теләгедер мен. Шуны. Бұл ихтилалды казактар башлаган. Пугачев үзе Дон казагы, Урал казактарын янына килеп, уртак тел табып, шунда башлаган бетиндек. Казактар тәү башлап күтәреп алган, башкортлар уны Пугачевтың манифесы буенча тиздән килеп кушылганнар. Башкортлар бойлаһаң ул вакытта үзләре казак хәлендә, казак хезмәтендә булганнар бит. Һәрбер ир барып илсеген хакларга тиеш булган башкорт казактары дигән хат термин бар. Шуңа күрә ошондай казактардан башланган. Ләкин крестьяндар хугышы бит инде Башкортстан yerində генә булмаган. 74-нче елның яйында Казан ягына сыгып китә Пугачев, аръягына Мәскәү ягына китә. Кулга алынганса тиклем тиерлек Россиянең үзәгендәге крестьяндар уны бик нык яклагандар һәм нык кушылгандар. Меңәрләп килеп кушылгандар. Добройна истомлык китабы бар. Шунда тәү башлап тиерлек шуга крестьяндар хугыш дип атай. Чөнки шул яктың документларына караганда, хатта кешеләрнең катнашкандарның ханы буенча крестьяндар бәлки артып та китәләр. Мирас агай, һез ошо ихтилалды Салават Юлаевтың язмышын, хәрби юлын тарихи документларга таянып өйрәнгән галимнәрнең береһе. Бу яуза уның казанышлары нимәләр? Biz öğrengenbez 1557 yılda Başkortlar Rus devletine koşulgan tip. Koşulmagan, tövde kilişu tüdügendir. Territorial yaktan ne var 200 yıldan honguna koşulganlar bolup sığa. Oğa teklim Başkortlardan sigi kamu yılga boylap öte. Endi 1754 yılғы ukazları boyunca Udak'tın yayık yılgahına yağına köserilir. Oğa teklim uydalla yaşaganlar, yahak töleganlar, oğuşlarda katnaşkanlar. Lakin Pugachev ihtilalına teklim diftelegen, hatta ondan da köbürek ihtilallar bolup durgan. Olar yokka tögül bitindi. Kilişu tüdügen biz, Ivan Grozny dünya koyğas, anda endi türlüse onu vurgulao başlangan bitindi. Ol kilişuga qarap turmagandar. Şuğa göre ошундай хәлдә Салаваттың казанышы әлбәттә бuna ошо хәлдән сыгырга тырышу. Бuna Салават Юлаевты башка халыктарның ниндәй батыры менән янәш куеп була? Робин Гуд, Жанна д'Арк, Спартак, тагын индеецларның Текумзе дигән итәкчесе бар. Шулар рәтендә булырга тиеш ине. Һәм булыр да ине. 1775 елның 17 март манифесы менән Екатерина II крестьяндар хугышында катнашкан бөтә хәл вакыйгаларны һәм кешеләрнең исемен мәңгелек югалтуга дусар итәргә дигән манифест сыгара. Бер җирдә баттырмайлар да, гомумән телгә алырга ла тиеш булмагандар. Миңа карап сыгырга туры килде, менә шул вакыт исендә, шул заманда сыккан Санкт-Петербургский ведомости дигән журнал хәтлем газет ул, калын гына. Шуны Московский ведомости дигән булган, уны һәлә шулай ук 3 еллыкын битләп карап сыктым, икесендә дә Пугачев турында бер хүддә юк. Бу ихтилал турында бер хүддә юк. Табы булмай бөтенләй. Шул ук вакытта сит илдәрдә Пугачевтың ошо ихтилалы турында көн һайын терлек, хатта бuna сводка тәтеләр битендә шуны һәмәк биреп баргандар. Кайһы нидәрдә крепостьларда алган, инде уңышларга өлгәшкән һәм башка. Хатта бuna сит илдәрдә язып сыккандар Салават үзе тери сактау. 1784 елда Германияла, 1799 елда Франциялы, немец телендә, француз телендә Салават итән. Безнекеләр бер нәмәле белмәй. Белергә мөмкин булмаган. Димәк, мәңгелек онытылга дусар ителгән. Шулай булгас, исеме оның ныклап таралып өлгерә алмай. Алактан гына безнең илдә тәү башлап Пушкин телгә ала. Шуның йөрәкләп 19 бата бүтән галимнәрнең нигездә бүтән мәкаләләре, хезмәтләре сыга башлай. Совет заманын алып карарга бит, кызганса каршы шундай ук фаҗига дип әйтергә мөмкин. Минең иманым камил,
Әгәр дә без аны салават онытмаһак, безнең буыннарыбыз онытмаһа, киләсәк буындар онытмаһа, салават бына ошо әле мин әйткән батырларның рәтенә барып батасак. Салават деген исемне лә кушарга кушмаганнар бит әле. Әйе, уны әйтеп тора да юк. Бына Салават Юлаевтың тормышы турасында, уның каторгалағы хәле турасында әле мөгаен тикшерә әйберләр күптер. Безнең үзебезнең архивларда алып караган вакытта анда ентекләп тикшереп бөттеләр тиерлек. Бардыр әлбәттә. Эзләргә кирәк әлеге вакытта сит илләрдән. Мәсәлән, Германия архивларынан, Франция архивларынан, бүтән илләрдән, Прибалтиканы әйтеп тә тормыйм инде. Бер вакытта да, бер касанда ул эзләнмәгән. Хатта уларның шул вакытта сыккан вакытлы матбугатын гына алып караган вакытта әллә нимәләр табырга мөмкин. Мирас агай, менә Салават Юлаевтың кабере билдәлеме ул? Палдиски калаһы 12-нче буаттың 20-нче елларынан алып шундай форт буларак төзелә ул. Төзелә башлай. Петр I заманында бuna әлеге крепость бар бит. Ул йондыз рәвешендә 5 сатлы дип әйтә инде. Шуның диңгезгә терәлгән 2 сатының холакка ягында матур гына сирень, ул матур итеп сәскә атып ултырына аппак. Шуның астын күрһәтте безгә. Ошонда булырга тиеш. Чөнки безгә ата-бабаларыбыз шулай дип өйләнәтә. Эстон. Димәк, уга тиклемгә кешеләр телдән телгә бәлки легенда рәвешендә булһа ла белгәндәрдер. Һәм минең шундай теләк туды, ысынлап та, буны бит археологтар килеп казый башлага, бездекеләр барып казыга. Табып карагалар, эзләп карагалар. Бәлки ниндәйдер килтереп сыгарлар ине. Рус әйткәндә сенсация. Буна бул да шулай ук. Теге әлеге һез әйткән юнәлеш буенча бит инде. Уның турындагы яңа мәгълүматларны табырга мөмкинлек булар инде уйлайм. Салават Юлаев бит әле ул полководец гына түгел. Халык мәнфәгатен яклауса гына түгел. Ул бит шагыйрь да. 1970 елларга тиклем иде. Уның ней бары 7 генә шигыре билдәле инде. Эзләнә китһәк бит инде күп нәмәләр табырга мөмкин. Ул 7 генә шигырь түгел, бына ошо белгәс кенә китап булһа дип әйтәм инде. Бу китапта уның бага тиклем хакланган, бөтә булган шигыри әсәрләре тупланган. Ул 500 юлдан ашу, ул байтак дигән үз. Шуның уның теге кулы менән язылып, кул тамгага куелган документтар, кайһылары русча, кайһылары төрки телендә. Мин шуларның бөтәһендә башкортчага әйләндереп, ошонда индердем. Димәк, бу үзенә күрә Салаваттың үзе иҗат иткән, шартлы рәвештә әйткәндә, тулы йыйынтык. Менә бүген безнең тапшыруга килгәнегез, бик күп хәбәрдар, яңалыктар әйткәнегез өчен, катнашканыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә уңышлар теләйбез һәм һаулык. Үзегезгә зур рәхмәт. Мирас Хамзович, әйдәгез программаның йолаһын дәвам итеп, флешмоб төшерәйек. Мин Түнгәүр башкорты. Тамам ярым ай агасыбыз Тирәк, кушыбыз Айткан, филология фәннәре докторы, профессор, Россия табигый фәннәренең агза корреспонденты. Зур рәхмәт. Ә хәзер селфи төшәйек. Нәмәшләй? Селфи. Вәкил агай, милли батырыбыз Салават Юлаев яуга күтәрелгәндә уга 19-20 яшь кенә булган. Әк безнең күз алдыбызга олпат, киң карашлы ир удаманы булып күренә. Илүзә. Яқты дөньянан киткәнендә лә уга нибары 45 кенә яшь була. Шуның да 25 елын ул тотканда үткәрә. Монан инде көчле рухлы кеше булган ул. Салават Юлаев образы бүген безнең үткән, бүгенге һәм киләсәктең саклашы. Ул яшәй икән. Димәк, безнең рух, тел, иманыбыз яшәй. Бу хакыйкать. Tapşırığına selam. Biz ulasaydan var istila udimiz başkaramız. Muğabız da, ileyimiz da, mügemiz da, beyleyimiz da. Balalar da üstüremiz, bu mekleşir buna. Hadi kartayı gasplayacağız. Gaspına bütün üstadkiler şeyler. Selam. Kalır baskan kırasayın kulu yebişemi.
икән, һеҙҙең яҡтың юасаһы майһыҙҙа бешә икән, һеҙҙең яҡтың юасаһы майһыҙҙа бешә икән. Был төшөрдерек минең өләсәйемдән калган. Ул Дуан Мәсетле авылы Мәсетле районындагы. Әлегә хәтлем һакланып миндә ятты. Туган сугышы тарихын белмәйем. Һөйләгәйне инде Совет заманында ергә күмеп һакланык дип. Ыруым барын табын ыруына карай һәм үземнең тугандарым менән, үземнең батырдарым менән, үземнең сәсәндәре менән горурланам һәм бөтәгезгә лә тарихыгызды, шәҗәрәләрегезне һәм әлбәттә үзегезнең гаиләгезнең тарихын шулай ук белергә теләйм. Башкорт булуыгыз белән горурланыгыз, дуслар. Ошо күңелле, матур байрамда без үзебезнең Тирмән авылы биләмәһе тирмәһендә мәтрүшкәләп, баулап, майлап сәйсәбез. Салават районына ситтән бер ерактан тырышып, байрамга шатланып, ашкынып киләбез. Башкорт халкының кумарткаларын, юлаларын күрһәтәбез. Менә ошындагы төшерелгән адык-түлектәләр борынгы өләсәйләребездән калган ризыктарның үзенчәлекләрен бирергә тырышабыз. Барыһыла киләсәк буын өсөн эшләнә. Чөнки үткән буын вәкилләре адайганнан-адая яшьтәргә нимә калдырырга тиештәр. Шуның өчен Салават районы шунда матур итеп оештырган конкурсында күтәреп, заман талабы балаларга ошо бер юлларны тапшыру, уларны үзләрен ошо юлларда катнаштырып, күрһәтү, менә үзе бер зур бурыстарны үтәй. Мәктәптә укыганда безгә Салават Юлаевтың биография һәм рухын, бөтен шигырьләрен безгә өйрәтеп үстерделәр һәм дә Салават рухы тәрбияләнделәр инде безгә. Кайда гына йөрһәм дә үземнең башкорт икәнлегемне, үземнең батыр Һинең менән минең йырларым, шигырьләрем, уйларым торып кала. Хакла уларда. Салаватым, бердән-берем, минең һиңә мәхәббәтем һине яклар, хаклар һәм миңа кире алып кайтыр. Минең тамырлары Салават районындан, атайым әсем, картатайым шунда туылгандар. Мен бик шатмын, бүген бұл байрамда катнашам. Мен башкорт. Hürmetli vatandaşlar, ошоның менән бүгенге сыгарылыш
Тамам, һеҙгә уңышлы, бәрәкәтле көндәр теләп хушлашабыҙ. Киләһе көндәр имен, яҡшы тәьсираттарға бай булһын. Һау булығыҙ.